Әткәй, тукта, бу шигырьне кемгә багышлап яздың? Вәре бабай бар ие. Кем- Хәерле Вәре аның исеме. Кемнәрнең бабалары соң ул? Бу Муратов Дамирның бабасы ие. Атасының атасы була. Розия апаның кайнатасы була инде. Әйе. Рамил абыларның. Ага. Әйе. Бу булган хәлме? Булган хәл. Ага. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Исләремә килә. Юк, бусы түгел бит монысы. Туктале. Вәре бабай килде кунакка. Күрәм диеп энем Габдулла картны. Арыдым бик диеп утыргач, башын килеп явыз кырт чакты. Әй балалар, үләм ахырсы. Әҗәлләрем җитте микәнни? Габдулланы дәшеп кайтыгыз, кай тарафта булыр икән дип. Ике малай чаптык болынга, бабай йөри инеш буенда. Камыш чаба, чыпта үрергә. Чыпта нәрсә ул? Ни? Умарталарның өстенә яба торган ни? Ага. Йылытыр өчен. Утеплитель. Мгм. Килде бабай безне күргәч җәһәт кенә, нәрсә булды дип сорады ипләп кенә. Без әйтәбез, кайт тизрәк. Вәре бабай ята үләргә изрәп. Нәрсә булган? Сөйләгез тизрәк. Мине ник дәшә, мин ник кирәк? Мине явыз кырт чакты инде, Габдулла кайтсын үләм диде. Габдулла карт бераз елмайды, безгә карап ул әйтеп салды. Үлми торсын, кайтырмын хәзер, җыеп битерим калган әзен. Йөгерә-йөгерә кайттык әлсерәп, керткәннәр иде өйгә сөйрәп. Чәй ишергәннәр булса кирәк, картка хәл кергән иде әзрәк. Шулай булган иде, башын чаккан иде, да? Әй, Яхшы, рәхмәт. бабай кызык әйтте бит, үлми торсын дип. Әй, үлми торсын, ул шул шутник иде бит инде.